Мәдинә Маликова. Шешке балы. Яшы тулып, теше дә чыкмаган, рәтләп тәпи басып торырга да өйрәнә алмаган малай, энесенә ияреп дигәндәй, бик тиз ныгып китте, көчен арттырды. 3-4 яшьтә алар тәмам тигезләшеп киттеләр. Шул ук вакытта аерма да нык күзгә бәрелә башлады. Җәмилнең башына алтын су кызыллык йөгерде. Озынча яңакларына сары сипкелләр сибелде. Газимнең исә чәч-каш каралыгын көчәйтеп, күзләренә күмер төсе сеңде. Бәбәкләрендә дә әнисендәге чаткылар кабынды. Гамилнең ике кулына ябышкан ике малайны беренче күргән кеше, күрше малайында калдырмыйсыз, дип куя. Икесе дә үземнеке дисәң аптырап, бу табигатьнең хикмәтләре, игзәк балаларны да нинди төрле итеп яраткан. Әйтсәң, әдәм ышанмас дип баш чайкый. Арттан җирән чәчлесе Таш Зөфәр инде дигән сүзләр йөргәне дә колакка килеп ирешкәләде. Хәтерендә әле Таллыда яшиләр иде. Бер якын танышы кунакка килде. Бераз капкалап алгач, балконга тәмәке тартырга чыктылар. Гамилнең яшь балага зыяны тияр дип, бер ай инде тәмәкене ташлап йөргән чагы иде. Кунак кесәсеннән затлы сигарет кабы чыгарды да, берсен авызына кыстырып, кыйбатлы зажигалкасыннан нәни ялкын теле сикертеп кабызды. Ләззәтләнеп, пышкырып, татлы төтенне йолдызлы күккә өрде. Һәм әти булының читрекле яклары бар инде аның дип куйды. Нәрсәсе читрекле булсын? Табигый хәл диде Гамил. Табигыйын табигый да бит. Табигатьнең хикмәтләре күп шул аның. Хатын кеше баланың үзенеке икәнен тәгаен белә. Чөнки үзе таба. Әйрләрнең хәле читреклерәк. Әйтәләр бит әле. Урамда берәр бала күрсәң, башын сыйпап уз. Бәлки ул синекедер дип. Әйтик менә синең малайның башын Зөфәрнең сыйпап узуы бар. Һәм ул ямсыз итеп көлеп куйды. Бир әле миңа берне, дип дустыннан тәмәке сорап алды Гамил. Һәм үпкәсенең бөтен көченә ачы төтен суырды. Андыйларны ишеткән чакларда күңел түрендәге шик корты аждаһага әверелгәндәй була. Авызыннан тәмук ялкын өреп, бәгырне яндыра кебек иде. Әйе. Аргы урам Зөфәрнең дә чәче җирән иде шул. Авылда бердән-бер җирән баш аныкы иде. Гамилләрдән бер сыйныф алдарак укыды ул, һәм соңгы елны Сәгъдиягә күңеле төшкәнен беркемнән дә яшереп тормады. Аның мәхәббәте утлы, үчле, ташу кебек аяусыз иде. Шул ташуның ярсуы Гамилнең авызында мәңгелек эз калдырды. Зөфәр аның битенә тимер күсәк белән урды. Йодрык белән сугышканда кычыткан арасыннан суырып алды да бәрде. Алдан яшереп куйган булган күрәсең. Гадел сугыш түгел иде бу. Сабан туй көрәшендә аяк чалудан күпкә хәрәмлерәк, яманрак иде. Астыртын хәйлә белән җиңде. Әмма морадына ирешә алмады. Сәгъдия барыбер аны үзенә якын китермәде. Ачуың чыкса, минем тешләрне дә кыяр идең мәллә дип, аннан көлде генә. Күпләр Зөфәрнең мәхәббәтен кире кагып, Сәгъдия зур хата ясады дип саный. Бу хакта йөзенә бәреп әйтүчеләр дә юк түгел. Чөнки уңган егет булып чыкты җирән башлы Зөфәр, югары күтәрелде. Былгауыр елларның былганчык суына җәтмәне киң салды һәм балыкны мул эләктерде. Казанда да, Мәскәүдә дә бик зур кешеләр белән эш итә. Авылга Гранд Чирокига утырып кына кайтып төшә. Әгәр Сәгъдия белән борчагы пешкән булса, нур өстенә нур гына булачак иде аңа. Зур шәхесләрнең күзен кыздырырлык чибәрлек өстенә затлылык, күзләрендә яктырып торган рухи бөтенлек бар Сәгъдиядә. Сәхнәләрдә балкырлык, манекенщица булып мода салоннарында яңа күлмәкләр күрсәтеп йөрерлек. Төс аякларының озын нәфислеген, күкрәкләренең муллыгын яшереп тә тормый. Сыланып торган чалбарын да, бик кыска итәген дә ачык түшле кофтасында кия торган иде. Артистка булырга тиеш син дип еш әйтәләр иде аңа. Ул гадәтенчә шаярып көлде генә. Мин театрны бер генә тамашачы өчен уйнаячакмын. Ул Мәскәүнеке дә, Казанныкы да түгел. Аның тамашачысы Гамил. Ерак көнчыгышта, армияда иде ул чакта.
Әллә соң ул Сибир урманнары уртасында, гимнастерка киеп мылтык тагып йөргәндә, монда Зөфәр белән Сәгъдия арасында берәр төрле сөйләшү, аңлашу булды микән? Шулай булса, аларның бит, Алла сакласын, кыз кияүгә чыккачта берәр тапкыр очрашып кую ихтимал. Озын телләр шуңа киная ясый. Җирән чәчле егет үзе дә андый сүзләрне юкка чыгарырга тырышмады. Сәгъдия белән минем арада берни дә булмады дип, чын дөресен әйтеп, кырт кистереп куймады. Сары кирфекле зәңгәр күзләрен серле кысып, хатыннарыгызга хуҗа була белегез ди торган булды. Минем күз карашымнан да буйга узулары ихтимал. Аның мондый сүзләре колактан колакка күчә-күчә Гайнуллиннарга да килеп ирешә, йөрәккә тузан булып сарыла иде. Ләкин алар сүз артыннан чапмыйлар, акланып йөрмиләр. Актарына башласаң, гайбәт тагыдан ныграк үрчи бит ул. Әйе, эчендәге утны тышка чыгармады Гамил. Сәгъдиянең дә, балаларының да күзенә төтен җибәрмәде. Гаиләнең һавасын агуламады. Гомер юлдашына ышанмаган булса, бер рәхәт тә күрмәсләр иде. Ә бит яраткан кешеңнән яшерен сер сакларга кирәкми диләр. Дөрес микән? Әгәр бар ишеткәнеңне, белгәнеңне җәмәгатеңнең башына куя торган булсаң, ул баш ничек чыдар? Күңелдәгене дә барыбер әйтеп бетереп булмый. Аларны аңлата торган сүзләр табылып та бетмәгәндер әле. Хикмәт ишеңдәгене чыгарып аударуда түгел. Хикмәт бер-береңне аяуда, саклауда, хәленә керә белүдә. Адәм баласы икенче берәү белән бөтенләй бер булып та, аңа биргеп тә бетә алмый. Ул бу дөньяга кем беләндер кочаклашып түгел, бер үзе килә. Һәм киткәндә дә кем беләндер җитәкләшеп китмәячәк. Гомер сәгате һәр кем өчен аерым суга. Шуңа күрә яшәгәндә дә ул үз йөген үзе күтәрергә тиеш. Аннары шунысы да бар. Гайбәтчеләрнең яссы теле нинди агу чәчмәс. Сәгъдиянең ниндилеген беләмени алар? Асылда моны фәкать Гамил генә белә. Тыныч акыл белән уйлап карасаң, гайбәткә, шиккә бернинди нигез юк ләбаса. Әлбәттә инде, Сәгъдиянең үзенә дә киная ясаучылар да, турыдан-туры сораучылар да аз булмады. Ике улың нишләп шул хәтле ике төрле? Үзе без шулай теләдек дип җавап бирә ул. Ничек алай? Минутын туры китердек. Нәрсәнең минутын? Нәрсәнең икәнен белмисезмени? Беренчесе кояш нурыннан яралсын, икенчесе төннең иң карасыннан булсын дип тырыштык. Сез дә шулай итеп карагыз. Шулай ди дә, башын артка ташлап, күзләрен кысып, тигез тешләрен җимелдәтеп, кычкырып көлә ул. Ишеткәнегез юк идеме әллә? Җыры да бар бит аның. Һәм кайчандыр радиодан отып алган бер җырны җырлап бирә. Ике канаты кебек ике бала, тик бер сагак, икенчесе кап-кара. Чиметтереп әйтүчеләр бар иде. Төрле агачтан өздеңме әллә дип. Яңгыратып көлә генә иде ул. Орлыгы кояш нурыннан төште шул. Ә бусысың, икенчесе ник кара? Абыйсына охшамаган бу бала. Күз кысып серле елмая иде ул. Төне бәрхеттәй караңгы иде шул. Монда сөйләшүләр турында ул кайтып иренә әйтә, җырында кабатлап җырлап куя. Һәм Сәгъдиянең шук карашы, шаянлыгы Гамилнең күңеленә сары май булып ята. Чөнки малайның орлыгы кояш нурыннан төште дигән сүзләрнең алар гына белә торган асыл мәгънәсе бар. Хикмәт шунда, аларның зөфәф киче чынында кояшлы көн үзәгендә булды. Бу ике арада гына саклана торган сер. Чөнки сөйләсәң, кеше ышанмас мөгаен. Өйләнешкәндә Гамил армиядә хезмәт итеп кайткан завод эшчесе. Сәгъдия мәктәпне тәмамлагач, бухгалтер курсларыннан кайтып, колхоз идарәсендә кассир булып эшли иде. 20-гә җиткән егет белән кызның сафлыгы сакланган булуына бу заманда күпләр ышанмас та бәлки. Ләкин бу шулай иде. Алар бер-берсенә беренче булдылар. Барысы да күптән килгән тәртип буенча барды. Ярәштеләр, ЗАГСка барып язылыштылар, туй табынының түрендә утырдылар. Кияү келәте күрше йортта җиһазланган иде. Хуш ис сибелгән урын җир, электр самауры янында матур чинаяклар,
Шәк-шәк, талкыш кәләвә, җимешләр куелган затлы табын. Уртасында бәллүр савытта сап-сары кәрәзле бал. Шәшкә балы. Яшь парның зөфәф кише ләззәтле булсын өчен, дус-иш, кардәш ру бик тырышкан иде. Кияү белән кәләш үзләре дә бу турыда күптәннән хыялланган. Күп төннәрне йоклый алмыйча, кавышу минутларын күз алдыннан мең кат уздырып, тәннәре кызышып, зиһеннәре чуалып үткәргәннәр иде. Җәннәтнең 7нче катына менгерергә тиеш иде бу мизгелләр. Шиксез бәхетле һәм ифрат кыска булырга тиеш иде бу төн. Тик ни хикмәт, ничек кенә зарыгып көтеп алсалар да, ничә еллар буе шул хакта хыялланып йөрсәләр дә, кавышуның иң татлы, иң ләззәтле минутлары ул кичтә түгел, соңрак булды. Бу төн исә хыялдагыга тәңгәл килеп үк җитмәде. Гамил калтыранган куллары белән кәләш күлмәгенең төймәләрен ычкындыра башлагач, Сәгъдиянең күз төпләрендәге гадәти шаян ычкыннар сүнеп, күмер каралыгы гына калды. Куе кирфекләренә тамчылар кунды. Йылмаючан иреннәре тартышты, һәм ул сөйгәненең үбүенә гадәттәгечә эссе, татлы итеп җавап бирә алмады. Бөтен тәне хәрәкәтсез калгандай булды. Шат күңелле, җыр сүзле, ачык йөзле, эшкә батыр бу кызны берәү дә мондый ук тыйнак, оялчан димәс иде. Кияү үзе дә кызлар алдында батырлыгы, кыюлыгы белән масая мактана торганнардан түгел. Гынаксыз егетнең сөйгәне белән беренче кавышканда каушап калуын, йомшаклыгын күрсәтмәс өчен артык каударлануын аңлап була. Һәммәсе өермәгә эләккәндәй, баш әйләндергеч һәм бик тиз булды. Күпмедер мизгелдән соң бөтен вөҗүден биләп алган татлы талчыкканлык тыеп, таралып чалкан яткан Гамил, күңеленең бер почмагын канәгатьсезлек хисе тырнаганын тойды. Онытылып күккә ашканда, сөйгәнен дә үзе белән бергә, гайрәтле канатларында очыртып, җәннәт капкасыннан алып керә алмады кебек ул. Ул кичтә бу хакта кинаяләп булса да сорау мөмкин түгел кебек тоелды. Сүзләр артык тупас яңгыраячак иде. Хәер, тел тибрәтүнең кирәге дә юк. Башын аның култык астына салып пысып яткан Сәгъдия сүзсез сорауга кайнар сулышы белән җавап бирде. Ничек кенә булса да, ул ярыннан разы иде. Соңыннан аңлашылды. Тылсымлы капкадан бергә керер өчен бер-береңә күнегергә, ияләшергә кирәк икән. Инсаф иясе Сәгъдия моның шулай икәнлеген табигате белән тойды. Парының хәленә керә белде. Иртән көн яктыра башлагач, Сәгъдия пычак очы белән беләген сызып җибәрде. Нишлисең син? Мондый чакта тикшерүче күп. Күңелләре булсын диде ул, һәм беләгеннән саркыган кан тамчыларын ятакның ак җәймәсенә сөртте. Ә көндезен алар мотоциклга утырып, авыл ичендәге буа буена киттеләр. Сәгъдия аны арттан кочаклап, тулы күкрәкләре белән сыенып утырган иде. Мотоциклны яр читендәге карт өян көтебенә куеп шишенгәндә, Сәгъдия бернинди тартыну, кыенсыну сиздермәде. Ул ялтырап яткан суны чәчрәтеп йөгереп керде дә, кулларын егетләрчә селтәп йөзеп китте. Гамил арырак барып бетон буадан сикерде. Ул су астыннан йөзеп, кәләше артыннан җитмәкче иде. Ләкин Сәгъдияне алай ансат кына тота алмассың. Ул шактый ерак киткән булып чыкты. Егет башын чыгарып, тирән итеп сулыш алды да, кире чумып, яр буендагы камышлыкка таба борылды. Анда кырган ботакларын тырпайтып, ярым баткан өянке кәүсәсе сузылып ята иде. Гамил шуның артына пысты да, борыны белән сыңар кылагын гына чыгарып тынып калды. Гамил, син кайда? Диде бераздан Сәгъдия. Тавышы башта көр иде, ләкин икенче тапкырында сагаю сизилде. Гамил дим, шаярма инде. Аннары инде борчылу, курку чалымнары яңгырады. Ой, Ходаем, буадан сикергәндә башы бәрелде микән әллә? Гамил аның якынайганын сизеп, башын суга, камышлар арасына тыкты. Сәгъдия ашыгып аның янына килде. Гамил җаным, ни булды сиңа? Әйт инде бер сүз генә, ә? Ул егетнең башын судан чыгарып күкрәгенә кысты. Аннары кымлыкка таба ездереп алып китте. Сусай, тик аяклары ләмгә бата. Ашыгудан ул еш-еш сулый, йөрәге шошып тибә иде.
Гамил өчен аның шыма беләгенә муенны, арканы салып йөзеп бару шундый рәхәт иде. Тик ул моны чыраенда күрсәтмәскә тырышты. Күзен дә ачмады. Я инде, бәгърем, шаярма инде. Юрегенә кыланганыңны белеп торам бит. Ул дулкынланудан кайнарланган иреннәре белән аның иреннәренә биректе. Монысына инде чыдап булмады. Гамил сикереп торды да Сәгъдияне кочаклап алды. Хәзер менә мин сине. Син мине Юри шулай куркытасың менә әле. Курык. Син дә бер куркырга тиеш бит инде. Курыккан ди менә, көт. Сәгъдия иелеп аның юеш кочагыннан шуып чыкты да ширәм баскан үргә каршы йөгерде. Дымлы, тыгыз шыма балтырлары кояшта йылык-йылык ялтырады. Гамил аның артыннан тымрылды. Сәгъдия борылып карап шаркылдап көлә, мөгаен тоттырмаячагына ышана иде. Сабан туйларында йөгерештә аны җиңгән юк. Тик дәрте кузгалган егетнең аякларына нинди канатлар үскәнен белми әле ул. Бәлки үзенең дә тотыласы килгәндер. Кызлар йөрәген җилкеткән хис мондый минутларда иң җитез аякларның да хәлен ала бит ул. Яр өстендә рәт-рәт утыртылган агачлык, аның алдында җиләкле алан. Алдарак үскән яшь каенга тотынып берничә тапкыр әйләнде Сәгъдия. Ниһаять, егетнең кулына килеп эләкте. Кайнар, татлы сулышы битне үтте. Менә шунда, кояш нурыннан сырылган юрган астында булды аларның зөфәф киче. Сөйгәне өчен башта курку, аннары сөенү, шаярып куышу кызның күңел бикләрен ачкан. Хисләренең кайнарлыгын ургытып өскә чыгарган һәм уялу тартынуны оныттырган иде. Ул күзләрен йомды да Гамилнең татлы сүзләреннән исереп аңа буйсынды. Сөйгәненең кочагында ләззәттән һәм татлы сызланудан ыңгырашып бәргәләнде. Шибәрем, шибәркәем дип пышылдады ул күзләрен йомган килеш. Күпмедер вакыттан соң Гамил буа суында аның иң затлы сыннардан Камил төс аякларын үзе юды. Ир кешегә гомер иткәндә бирелә торган иң бәхетле минутлар менә шулдыр да бәлки. Һәм андый бәхет күпләргә тәтем иде. Шибәрем сүзе шушы көннең билгесе булып калды. Иренең күңелен нечкәртәсе килгән чакларда Сәгъдия шулай дип эндәшә. Моны ишеткән кайберәүләр көлә көлүен. Гамилме шибәр? Улмы диләр? Чөнки киң битле, җәенке борынлы, яңаклары яшьлектә чыккан бетчәләрдән бераз чуарланып калган Гамилне ямсыз димәгәндә дә шибәрләр рәтенә дә кертеп булмый. Аның матурлыгы мин генә күрә торган ди Сәгъдия. Эчендә бүтәннәр тимиен бик сузмасын өчен махсус яшерелгән. Туй табынында әдәпсез кодаларның берсе кулларын алга сузып 9 бармакка 9 айны туры китереп санаганнан соң, киләсе елның апрелендә бәби туена килербез дигән иде. Малай ул әйткән вакыттан 4 айга соңарып туды. Гамилгә бөтенләй охшамаган, нәкъ Зөфәр төсле җирән чәчле малай. Сәгъдиянең шаян җыры да белмәгәннәр, санамаганнар өчен генә. Баланың чәчен битен яралганда ук кояш нуры уңдыргандыр дип фараз итеп булмый. Балалар мәктәпкә керер чак җиткәч, сәламәтлекләрен тагын бер тапкыр тикшерделәр. Бер очтан кан группаларында язып җибәрделәр. Кыяфәтләре бер-берсенә бөтенләй охшамаган ике малайның каны төрле булу гаҗәп түгел иде. Җәмилнең 2нче группа, Газимнең 3нче. Гаҗәбе шул, олы малайның каны үзенә аерым булып чыкты. Чөнки әти кешенең каны 3нче группа, әниләренең 1нче. Кеше малайның каны атасыныкы, олысыныкы кемнеке? Бу хакта әйткәч, Сәгъдия озын кирфекләрен аска төшереп, кәгазьгә карады да, син аны тикшереп утырасыңмы ни әле диде. Мин бөтенләй игътибарда итмәгән идем. Кара әле, шибәркәем, безнең өйдә кан группаларының һәммәсе дә бар икән бит. Берәрсенә кан салырга туры килсә, безгә генә кирип ялынырлар. Сөенергә кирәк моңа. Һәм гадәтенчә йомшак кына итеп хыйхылдап куйды да, ашыгып ишек алдына чыгып китте. Сыер савасы бар иде. Бүтән чакта күңелгә сары май булып ята торган көлү авазы бу юлы Гамилнең җанын наждак кебек тырнап узды. Һәм күз алдына күп сораулар килеп басты. Алар нәселендә кем җирән, сипкелле булган, һәм кемнең каны
икенче группа. Соңгы елларда гәзитләрдә баланың кайсы атадан туганлыгын геннарыннан белеп була дип язалар. Әгәр Сәгъдиянең хәтерен калдырудан курыкмаса, Гамил мөгаен геннарны тикшертү чарасына да керешкән булыр иде. Нигә табигать үзенең балалары белән бу төсле итеп шаяра икән? Нигә ул Гамилнең улын ят кыяфәтле итеп яраткан да, ни өчен Харитонов дигән адәмгә нәкъ аның төсле малай биргән? Бәлки Харитонов үзе яисә аның хатыны Гамилгә охшагандыр. Бер-берсенә охшаш адәмнәр күп диләр бит. Әйтик, Мәскәү урамнарында хәзердән нәкъ Сталин, Гитлер төсле бәндәләр йөри икән. Ләкин тавыш бар бит әле. Атас дип кычкырган үсмер бар. Шул Харитонов булды микән ул? Алайга китсә, бөтенләй сәер булып чыга бит әле бу. Гамил какшау диванны шыгырдатып, сабырсызланып боргаланды. Тизрәк таң атсын иде. Теге малайны барып күрергә, бу табышмакны шишәргә кирәк. Шунсыз җаны тынгы тапмаячак иде. Иртәнге сәгать 10-нан соң ятып торган хасталар янына якыннарын кертә башлыйлар. Үз аягындагылар ишек алдына чыга. Гамил мендәр астыннан чалбарын, сандалияларын алып киде дә урамга ук чыкты. Аннары трамвайга утырды. Тукталышта да, трамвайда да һәммәсенең карашы аңа төбәлде. Буйлы халат сәерсендерә иде әлбәттә. Гамил элекке фатирына китте. Анда берәр кием булырга тиеш иде. Ачкычның берсен алар күрше карчыкта тоталар. Бәхеткә әби өйдә иде. Гамил аның аптыраган карашын сизмәмешкә салышып, йомышын йомышлады да тиз генә борылып чыгып китәргә ашыкты. Ишектән керүгә телефонга ябышты. Сәгъдия идарәдә булса гына ярар иде. Әйе, ул урынында. Трубканы да үзе алды. Бар шул аның шундый сыйфаты. Гамилнең хәлен әллә каян тоеп тора. Әнә бит яңгыравык, моңлы тавышы нинди борчулы. Ни булды анда? Барыйм мәллә? Газим кайда дип сорады Гамил сабырсызланып. Газимме? Сәгъдиянең гаҗәпләнгәне сизелде. Нәрсәсез Газим дә Газим. Кичә Сәрия дә шуны сорады. Кайда соң ул? Кайда булсын? Мастерскойда, комбайн ремонтлыйлар ләбаса. Син үзең әйт, башың ничек? Баш урынындала. Ә кичә кайда иде Газим? Мастерскойда иде. Ә кич белән? Нәрсә кич белән? Өйдән чыгып йөрмәдеме? Чыкмады бер каяда. Аптыраттыгыз инде. Ни булды соң анда? Кайчан кайтасың? Кайтырмын, диде Гамил. Килеп йөри күрмә тагын. Минем бераз эшем бар әле. Нинди эшең? Кайткач сөйләрмен. Шулай диде дә телефонны куйды Гамил. Димәк, теге атас дип кычкырган малай Газим булмаган. Сәрия өйдә үзенчә тәртип урнаштырган. Апасыннан калган кием салымны юып үтүкләп шкафка алып куйган. Сөйкемсез җизнәсенең әйбер карасына андый игътибар эләкмәгән әлбәттә. Гамил шкафны ачуга моны аңлады һәм тар эссе балконга чыкты. Әйе, чыннан да, аның заводка йөргән киемнәре катыргы тартмада бөгәрләнеп ята икән. Ул үз алдына елмаеп куйды. Шүплек башына чыгарып ташламауыңа рәхмәт инде, балдызым, ялгызым. Тартмадан кара футболка килеп чыкты. Алдына да, артына да кызыл буяу белән кайсыдыр илнең җырчы егетләре ясалган. Чәч башлары тузгыган, киемнәре кеше карарлык түгел. Пәри дә пәри, булар да пәри. Ләкин башкасы юк. Гамил шул җенле җиләнне киеп куйды да, ишек янындагы көзгегә карап, маңгайына төшкән тыңлаусыз кара чәчләрен төкреге белән сыпыргалады. Чын братаннан кай җирем ким дип уйлап куйды. Хәзер милиция бүлегенә барырга кирәк. Харитоновны алар ашагына табып булачак иде. Ишек алдында, кайыннар күләгәсендәге өстәл тирәсендә берничә ират доминома кәртне сугып утыралар иде. Танышлар, элек заводта бергә эшләгән кешеләр. Бер-икесе Гамилне күреп, урыныннан калкынган иде, ләкин ул тукталмады. Ашыгам, сыңыннан дигәнне белгертеп, кулы белән сәлам биреп кенә үтеп китте. Капитан Фәхриев милиция бүлегенең ишек төбендә ике кеше белән сөйләшеп тора иде. Гамилне күргәч, шундук сүзен бүлеп, каршыга ашыкты. Әйдәгез. Бүлмәгә керүгә кыршылган өстәл тартмасыннан берничә бит кәгазь белән ручка чыгарды.
Гариза язабыз димәк дип утырырга урындык күрсәтте. Аннары озак эшләргә җыенгандай, өстәл артына кереп, тирсәкләрен киң җәеп, иркенләп утырды. Юк, мин язарга түгел әле, диде Гамил, кәгазьне аңа таба итеп. Документлар кирәк. Язмыйсыз димәк? Капитанның кара кашлары канәгатьсез җыерылды. Нәрсәгә гариза? Ни булган әле? Мин документларны төшереп калдырганмын, сез тапкансыз. Фәкать шул гына ләбаса. Капитан шатырдатып өстәл тартмасын тартып чыгарды да, аннан кара күн бумажник алды. Бер ни булмаганмы? Үтерергә кирәк идеме әллә сезне, диде ул ачу белән. Ул Кырбанаевларның, Харитоновларның малайлары үсеп кенә җитсен. Кечкенә җыйсын. Күрсәтәчәк әле алар барыбызга да. Шулай бик куркынычмыни? Без аларны җинаять өстендә диярлек тоттык. Берләшеп кеше талаганнар. Кулларында күсәк, пычак булган. Ләкин җавапка тартып булмый. Чөнки алардан каза күрдем дип гариза бирүче юк. Чыгарып җибәрергә тиеш булдык без аларны. Кичен алар янә җыелып укмашырлар да, караңгы почмакта тагын сезнең ише берәрсен сагалап торырлар. Ник шулай итмәсеннәр? Кеше талаган өчендә, кыйнаган өчендә берни булмый бит. Шулай түгелмени? Дөрес сөйли иде капитан. Тик Гамилнең гамендә бөтенләй башка иде шул. Хискә мавыккан бу милиционердан Харитоновның адресын ничек итеп җай гына сорап алырга икән? Заводта безнең белән бер Харитонов эшләгән иде. Әллә шуның малай микән дип җиңел генә сорап куйды. Геннадий Макаровичны әйтәсезме? Двигательләр заводында эшләгән иде шул ул. Завод янгач бүтән җиргә төпләнә алмаган. Сез дә шунда эшләгән идегезме әллә? Мин инде байтактан киттем, диде Гамил, туры җавап бирмичә. Авылга кайтып төпләндек. Һәм дөрес эшләгәнсез дә, диде Ринат, уйчан карашын рәшәткәле тәрәзәгә, кирле пыяла артындагы тузанлы рәңгегә текәп. Монда балаларны үстерү җиңел түгел. Ирләргә эш юк. Иртән чыгып, ишек алдындагы скамьяләргә тезелешеп утыралар да, бер шешә сырага я 100 грамм аракыга ничек акча юнәтергә дип гәп кыралар. Бар уйлаганнары, шөгыльләре шул. Ул заводны яңадан эшләтә башласалар, рәтле һөнәр иясен таба алмый интегәчәкләр әле. Ничә ел тик утырып эштән бизеп бетте халык. Шул ук Харитоновны менә дигән моторист булган дип сөйлиләр. Кулагын куеп тыңлый иде дә, кайсы клапан эшләмәгәнен төп-төгәл әйтеп бирә диләр. Хак шулаймы? Гамил әйе дигәнне аңлатып, ияген кагып куйды. Алтын куллы оста иде диләр, дип дәвам итте капитан. Хәзер әнә, сизгер колагының да, уңган кулының да кирәге калмаган. Бугазыгына хотта. Эшәмени? Монда шактый халык шуңа сабышкан ләбаса. Кем булып үсә инде андый аталарның балалары? Машина ремонтлый торган мастерскойлар күп бит. Барсын иде шуларның берәрсенә. Урнаштырып карадык, куалар. Анда заводтагыча түгел шул. Яңа хуҗаларның толканы кыры. Бер тапкыр ишеп килсә, икенче көнне капкадан кертмиләр. Ул кайта да кайгыдан тагын ишә. Балаларын уйлау юк. Малай урамда, үз ишләре белән һәр кварталда бер төркем булып уешканнар. Теләсә ни эшлиләр. Сүз әйтүче юк, каршы торучы юк. Ул кесәсеннән сигарет кабын чыгарды да Гамилгә табан сузды. Тартмыйсызмы ни? Диде Гамилнең баш чайкаганын күреп. Мин менә тартам, ташлый алмыйм. Бер күнеккәч авыр икән ул. Мин дә армиядан ирәнеп кайткан идем, диде Гамил. Ничек ташладыгыз соң? Әйтәм ич. 2 малай үсеп килә. Алысы тумыштан ук исәнлеккә туймады. Малайларга ияреп тарта башлаган иде. Тартмаска дип икәүләшеп сүз куештык. Сүзегездә тордыгызмы? Малай белән икеле-микеле сөйләшеп булмый, диде Гамил. Улыгыз булса үзегез дә беләсездер. Минем кыз шул. Икенчесен алып кайтып булмады әле. Атынның кешечә яшисе килә. Безнең эш хакын үзегез беләсез. Ринат тәмәкесен йотлыгып суыра-суыра шактый вакыт тәрәзәгә карап торды. Сез ничектер? Мин үземнең кызым өчен куркам, диде аннары. Мәктәпкә илтеп куябыз, алып кайтабыз. 3нче класста инде югыйсә еракта түгел. Ярый хәзер без саклап йөрибез. Үскәч ничек яшәрләр? Шул хулиган бандитлар белән бер шәһәрдә гомер итәргә кирәк булачак бит аларга. Шулай түгелмени? Ул кире урынына утырды да төпчеген китек тәлинкәгә сытып сүндерде.
Аннары өстәл тартмасын шудырып ачып, фоторәсемнәр чыгарды. Арадан нишләптер Макар Харитоновны сойлап аласы итте. Менә шушылар белән яшисе, диде фотога текәлеп. Хулиганнарның, бандитларның маңгайында тамгасы юк шул. Карап торышка бердән начар димәссең үзләрен. Сезнекләрдән кай җире ким моның югыйсә? Капитан фотоны Гамилгә таба сузды да кинәт тынып калды. Маңгай сырлары тирәнәйде. Кыңгырт күзләре түгәрәкләнеп килде. Берәр туганыгыз мәллә, дип сорады ул, шиктән тыш гаҗәпләнеп. Аннары аңлатырга кирәк тапты. Фамилиясе Харитонов та бит. Хәзер халык буталышы бетте. Татарның урыс кияүләре, марҗа киленнәре җитәрлек. Гамилнең дә теле аңкавына ябышкандай булган иде. Кысан бүлмәдә тынлык урнашты. Тыштан машиналарның сирәк кенә гүләп узганы ишетелеп торды. Ниһаять, Гамил зиһенен җыеп: "Нигә алай дисез?" дия алды. Кинәт кенә сезгә охшаган төсле тоелды. Ирен өстендәге миңенә хәтле. Борын очына чыккан битчәсе менә. Сезнең ул төштә шадра әнә. Икегезнең дә чәч кара, йөз түгәрәк. Атасы озынча чырайлы җирән әдәманың югыйсә. Моңа каршы нидер әйтергә кирәк иде. Гамил сүзне шаяртуга борырга тырышты. Дөньяда ни булмаста, кем кемгә охшамас. Борынгыларда яшь чаклар бар иде. Киң урамнар тар иде. Шәһәр сайын, авыл сайын сөйгән ярлар бар иде дип җырлаган бит. Без алардан киммәллә. Егет кеше кайда нинди малае үсеп килгәнен үзе дә белми, дип сөйләнде ул, чырайына шуклык галәмәте чыгарга тырышып. Тик үзе үк чырайның тартышканын, елмаюының чалыш чыкканын тойды. Капитан аңа текәлгән килеш дәшми утырында иде. Сез шулай дигәч инде барып күреп кайтмый булмас, дип дәвам итте Гамил. Харитоновның да хәлен белешермен. Күптән очрашкан юк. Ни әйтсәң дә бер заводта эшләгән кеше бит. Барыгыз шул, күрми китмәгез. Геннадий үзе өендә булмаса, шул тирәдәге пивнушкададыр. Ерак йөрмәс. Кайда яшәгәннәрен беләсезме? Һәм капитан гариза яздырырга дип әзерләнгән кәгазьгә эре хәрефләр белән Харитоновларның адресын сызгалады. Алар бу участокка күптән түгел генә күченеп килделәр әле. Яңа фатир алдылар мәллә. Кем бирсен аларга яңа фатир? Искесеннән кулак кактылар. 3 бүлмәлене берлегә алыштырып килделәр. Монда ерак түгел. Мәгез, документларыгызны да алыгыз. Машинагыз милиция стоянкасында. Ул кискен хәрәкәт белән күн бумажникны өстәл аша Гамилгә таба шудырды. Документлар урынында, тик бер тиендә акча юк иде. Балдыскай янына банкка сугылып чыкмый булмас, дип уйлады Гамил. Яратмасаң яратмассың, ярдәмеңнән ташлама дияргә. Әҗәткә акча сорап, тагын кемгә барып башыйм? Стоянка өчен штраф түлисе. Бензинын да агызып алмадылар микән әле. 2 сәгатьтән ул газелина утырып капитан язып биргән йортны эзләп тапты. Моннан 30 еллар элек бу якның такыр кырларында иркенләп зур-зур заводлар сала башлагач, алардан читтәрәк элекке кара туфраклы басуларда яңа урамнар сузылып, аларның ике ягына 5-9 катлы озын-озын панель йортлар торып басты. Яшь каланың химмәт фатирларына башлыча тирә-як авыллардан килгән крестьян балалары кирип урнашты. Яңа нигездә торгызылган ак кала иде бу. Анда яшәү рәхәт, тормыш мәгънәле, хезмәт нәтиҗәле, халык намуслы булырга, балалар тәүфиклы булып үсәргә тиеш иде. Һәр хәлдә шәһәрнең планнарын кыручылар да, шаулап зеңләп торган заводларны, озын биек торак йортларны торгызучылар да шуңа ышаналар, якты киләчәк, мул тормыш турында хыялланалар иде. Баштарак шулай булды да, ләкин менә хәзер илдә булгавырлык, хакимият үзгәрде, ясап чыгарган машиналарны сатып алучы кимеде. Шуның өстенә заводларның берсе дөрләп янып китте. Меңләгән халык эшсез калды. Кайчандыр балкып торган йортларга өметсезлек, фәкыйрлек кирип уялады. Машинадан төшеп, подъезд ишеге төбенә килеп баскач, Гамил тукталып торды. Күрән буявы шадраланып купкан, йыртык-пыртык вак-төяк кәгазь кисәкләренә язылган игъланнар һәм алардан калган җилем эзләре белән чуарланган ишек аңа күңел кайтаргыч ямсыз булып күренде. Бу ишек артында 36 гаилә яши.
Олар монда эштән арып кайткач ял итәләр. Хәләл ярларын назлыйлар, балаларын сөйеп үстерәләр. Бәйрәмнәрен куанып үткәрәләр. Хәсрәт килгәндә шушында юаныч табалар. Нишләп алар кирип чыгып йөри торган юлларын бераз тазартмыйлар, рәткә китермиләр икән? Барысының да куллары кырмагандыр ләбаса. Күбесе авылдан чыккан халык бит үзләре. Авыл җирендә халык берсен-берсе уздырып ихатасын бизи. Иртән көтү кугач та иң элек ишек алдын, капка төбен себереп куя. Һәр яз килүгә өйне юып чыгаргач, тәрәзә борсыларын агарта. Өй түбәсеннән калкып торган мырҗаларына акшарлый. Өй түрендә бакчасында гөлләр үстерә. Сабан туйларында иң матур ихаталар өчен бүләкләр бирелә. Анда инде Гамилнең олы улы Җәмил өлешсез калмый. Чөнки ул ел сайын ниндидер бер яңалык уйлап чыгарып, я капка астына шелтәрле түбә ясап, я брусларны үзенчә чуарлап буяп куя. Авылда андый малайлар бер Җәмил генә түгел. Тик нигә соң авыл балалары шәһәр фатирына кирип урнашуга бу тәртипне оныталар һәм матур гадәтләреннән бизәләр. Бетон тартмага охшаган фатирларга кирип урнашкач, нинди үзгәрешләр була икән адәм баласының күңелендә. Үзләре яшәгән төшкә бу хәтле игътибарсызлык каян килә? Арусызлыкка, затсызлыкка ничек түзәләр? Күрәсең, бер хикмәте бардыр моның. Уртак малны эт җыймас димәкәл. Йөзәрләгән гаиләләрне бергә җыйган түбә астында уртак милекнең иясе юк. Шәһәр белән авыл арасында күп тулганган, әле берсендә, әле икенчесендә яшәгән Гамилнең күзенә бу айрата нык бәрә һәм уйландыра. Уешып яшәү адәм затының табигатенә бик үк туры килеп бетмидер күрәсең. Андый җирдә, мең күз алдында, ул яхшырырга тиеш иде кебек. Ләкин ни өчендер бик еш кына яхшылыктан бигрәк яманлык өскә чыга. Шәһәр йортларының авыл абзарларына охшаган ишекләре шуның бер дәлиле кебек тоела. Авыл өйләренең кечкенә тәрәзәсеннән караса, хуҗа иң элек үзенең ишек алдын, бакчасын, сарайын, таугын күрә. Кала йортларының зур тәрәзәләреннән шау-шулы урам, киң басу аша сузылган олы юл күренә. Зур тәрәзәләр, иркен дөнья, ләкин кеше аны үзенеке дип белми, үзен анда хуҗа итеп тоймый. Аның бар дөньясы үз фатирының ишеге артындагы җан башына бирелгән 7 квадрат метрда. Бер карават белән өстәл куярлык урын. Иркен калада кешегә урын тар. Байлар моны яхшы аңлый. Алар шәһәр читендә иркен ихаталы йортларда яшиләр. Кыршылган ишек каршында тукталып калган Гамилнең башында менә шушындый уйлар айкалды. Алда торган очрашу хакында исә уйларга курка иде ул. Кем ул Макар Харитонов? Нигә аның сурәте дә, тавышы да бәгырне телә? Бу сорауга җавап менә шушы ишек артында иде. Безнең бу охшашлыгыбыз табигатьнең бер шаяруы гына булса ярар иде, диде акыл. Юк, бу һич тә шаяру гына түгел. Монда хәлләр бик җитди, бик якын, бик газиз кешең ул синең, диде тигезсез типкән йөрәк. Гамил тирән итеп сулыш алды да, тапталып изелгән бетон бусага аша эчкә атлады. Ак түшәм кырым таплары белән чуарланган. Малай шалай шулай шаяра. Торган җирен пычратудан тәм таба. Баскыч мәйданчыгында тәмәке төпчекләре, янган шырпы калдыклары, трамвай билетлары аунап ята. Күләгәле почмакта өске катлардан чүп-чар төшерә торган юан торба артындарак вак-төяк көпшәчекләр шәйләнде. Гамил якынрак килде. Шприцлар икән. Наркоманнар ташлап калдырган. Бу йорттагылар ишеме, әллә төнлә читтән килеп монда миңгрәшеп ятканнармы? Ярыйла читләр булса. Гамил өчен бу бик мөһим тоелды. Харитоновларның фатиры 9-нчы катта иде. Лифт куышының кренсу стеналарына пәке белән сызгалаганнар, сагыз калдыклары сылаганнар. 141 дип язылган фатир янына килеп басканда, Гамилнең йөрәге шашып тибә иде. Ишек ямсыз кыңгырт буяуга манылган. Кырыйларына тигезле-тигезсез киес ябыштырылган. Кайчандыр ак булып, шырпы утыннан көйеп каралган,
Кыйшайган төймәгә кат-кат басты ул. Тик зыңгылдау тавышы ишетелмәде. Кыңгырау эшләми иде ахрысы. Ишекне йодрык белән төяргә туры килде. Ниһаять, эчтә аяк тавышлары ишетелде. «Кто там?» Газим тавышы иде бу. «Кто там?» Бу юлы тавыш үсмерләрчә нечкәреп, киселеп куйды. Газим иде бу. Газим. «Геннадий Харитонов өйдәме?» дип әйтергә мәҗбүр итте үзен Гамил. «Юк, өйдә түгел. Ә нәрсә?» Малайның тавышында усал сагаю чагылды. «Без синең әтиең белән бергә эшләгән идек», диде Гамил. «Заводтан мин. Хәзер ачам». Йозакта ачкычның борылганы ишетелде. Менә ишек ачылды. Каршыга тельняшка кигән үсмер чыгып басты. Участковый Ренат күрсәткән карточкадагы малай иде бу. Газимнең сыңары. Кирфек сирпүгә шушы охшашлык күзгә ташланды. Аннары гына аерымлыклар күренә башлады. Бу малай буйга калкуырак. Карашында ятсыну галәмәте. Ә кыска, куе кирфекләр белән уратылган кара күзләре Сәгъдиянеке. Менә ул, ник кирәк сиңа? Әйт сүзеңне дигәнне аңлатып, чыгынкы ияген искә кагып куйды. Нәкъ Газим төсле итеп. Улыннан күргәч кенә Гамил үзенең дә шундый гадәте бар икәнен белгән иде. Ул карашын аска төшереп, малайның ишек яңагына ябышкан кулына карады. Киселмәгән тырнак асларына кап-кара булып кир утырган. Тырнаклар яссы, киң, нәкъ ярым түгәрәк ясап уелган. Гамил тырнаклары. Малай да күзен аның карашы артыннан йөртә иде. Ул да башта үзенең бармакларына, аннары Гамилнең кулына карады. Аның йөзендә аптырау галәмәтләре чагылды. Ни кирәк бу абзыйга? Кирергә ярыймы? Әйттем ич инде, әти дә түгел. Синнән бер нәрсә сорыйсы бар иде. Малайның туры кашлары арасында сыр хасыл булды. Иреннәре турсайды. Сыра. Бусага аша сөйләшәсе килми иде шул, диде чакырылмаган кунак, йомшак итеп, елмаерга тырышып. Малай сүзсез борылып эчкә керде. Гамил аңа иярде. Участковыйдан Харитоновларның ничә баласы барын сорарга башына килмәгән иде. Буш куллы иде ул. Хәзер менә үкенеп куйды. Бүлмә ишегеннән аңа бармагын авызына кабып, ясли яшендәге кызчык мөлдерәп карап тора. Мөгаен күчтәнәч өмет итә иде. Борынга ачыган кәбестә шулпасы, сасы ыйык баш исе бәрелде. Ваемсыз һәм уңмаган, тормышына кул селтәгән кешеләрдә генә була торган авыр ис иде бу. Бердән бер бүлмәнең ишеге ачык. Аннан да фәкыйрлек күзгә бәрелде. Дивар буенда диван, җәйлә торган кәнәфиләр, уртада өстәл, чүпрәге йыртылган урындыклар. Каршы якта артсыз урындыкларның икесен бергә тоташтырып, иске телевизор куелган. Гамил бүлмәгә керүне яхшы сынмады. Аш бүлмәсенә узды. Анда тузан сарган тәрәзә төбендә былтырдан калган яран гүленең яфраксыз сыңар сабагында йөрәк ярасы кебек кып-кызыл чәчәк тәлгәше балкып утыра. Ашъяулыксыз өстәлдә вак балык сөякләре, колбаса кабыклары ята, кырымга каткан майлы таба тора. Гамил буыннары хәлсезләнгәнен тоеп, артсыз урындыкка утырган иде. Егылып китә язды. Каршында басып торган малай аңа урындыкның шәрексез икәнен әйтергә уйлап та карамады. Киресенчә, таныш күзләрдә таныш булмаган усал кинәнү чагылып узды. Бәрелүдән түгел, шул карашның пәке кебек тилүеннән йөрәк турындагы җәрәхәт тирәнәйгән кебек булып китте. Син егет кеше, нишләп моны төзәтеп куймыйсың дип сорады ул кыргына. Ә нәрсәгә? Чыннан да, бу урындыкны каккалап куйганнан гына йортка кот керәсе юк иде. Исемең ничек әле? Макар. Макар димәк. Харитонов малае. Нишләп малае? Мин үзем Харитонов. Үзең Харитонов дисең? Димәк, син монда хуҗа кеше. 14 яшең тулгандыр бит инде. Йөрәге сулкылдап сызылса да, Гамил моны тыныч тавыш белән әйтергә тырышты. Ә нәрсәгә ул сиңа? Тулып җитмәдемени әле? Сиңа барыбер түгелмени? Ә беләсеңме мин кем?
Бу юлы малайның күзеннән кызыксыну чагылып узгандай булды. Ләкин ул сер бирергә теләмәде. Кем булсаң да миңа барыбер. Мин психолог беләсең килсә. Менә хәзер мин синең йөзеңә карап күп нәрсәне әйтә алам. Монысы егеткә бөтенләй ошамады. Нәрсә әйтәсең, нәрсә, диде ул тавышын күтәреп. Сиңа 14 тулып җитмәгән әле. Мин синең туган көнеңне дә әйтә алам. Малай бераз сүрелгәндәй булды. Шуннан, туган көнеңне уйла әле. Мин синең уйларыңны укыйм. Малай аңа туры кашлары астыннан сүзеп карады. Син августта тугансың. Малайның карашында Сәгъдиягә хас булмаган катылык, караңгылык ингән. Ләкин ихласлык барыбер сакланган иде. Ул дәшмәде. Тик күзләре ишеткәненең хак икәнен раслады. 14 числода, төнге сәгать 11 тулып 15 минутта, авырлыгың 3 кило 600 грамм булган. Буең 54 сантиметр, диде Гамил, иреннәрен чак хәрәкәтләндереп. Ул бу саннарны бик яхшы хәтерли. Беренче бала туу шатлыгы, аннары бала алып килгән бәхетсезлек аларны хәтергә кызган тимер белән уеп куйгандай беркеткән иде. Саннарны кабатлауның сәбәбе шул. Ул әле һаман шикләнә иде. Кара күзләр азмыни дөньяда. Кыска ярымай булып уелган тырнаклар азмыни. Бер-берсеннән айырып булмас дәрәҗәдә охшашлар да җитәрлек. Тавышларын бутап булырлыклар да очраштыргалый. Ләкин малайның күзләре аның сүзләрен раслады. Карашы каты булса да, алдый белми иде шул ул. Мин синең каның ничәнче группа икәнен дә беләм. Ну и что? 3нче группа минем. Ә беләсеңме? Минем дә 3нче группа бит. Кан бер икән бит безнең. Андый кеше күп ул, 3нче группалы. Ә беләсеңме? Син бит, дип ни әйткәнен үзе дә аңлап җиткермичә кат-кат кабатлады Гамил. Нәкъ шул минутта тышкы яктан шау-шу ишетелде. Ишек киң ачылып, аннан ярым пеләш, ярым чал башлы, битен төссез тик баскан, арык сынлы, озынча көлсу чырайлы, салмыш әдәм килеп керде. Кунак бармыни әле бездә, диде ул чалыш елмаеп. Исәнмесез? Әллә күзем начарайып китте? Танымыйм әле мин сезне. Гамил мин. Заводтанмы? Эшкә чакыралармы әллә? Юк, мин башка җирдән, бүтән йомыш белән. Хуҗа Гамилнең кызыл пәриләр төшерелгән кара күлмәгенә текәлде. Шуннан аның кемлеген чамаларга тырышты булса кирәк. Аннары өстәл тирәсен күзе белән капшап чыкканда итте. Шешә мазар күрмәгәч, йөзеннән елмаю галәмәтләре качты. Мин малай турында сөйләшмәкче идем, диде Гамил. Макар турындамы? Сәрхуш борылды да йодрыгы белән малайына кизәнде. Нинди кабахәтлек эшләдең әле син тагын? Нәрсә урладың? Малай җитезрәк икән. Җәлт итеп аска иелде дә бүлмә ишеге артына ышыкланды. Син нәрсә? Диде ул шыңшып. Кем урлаган? Башта сыра. Күрсәтермен мин сиңа, дуңгыз баласы. Туктале син, агайны, диде Гамил. Син Геннадий исемле бит әле. Геннадий шул. Мондый малай белән үз исемеңне онытырсың. Мин бу малай турында түгел. Мин үз малайым турында. Дөресрәге, икебезнең дә малайлар турында. Синеке дә шул юлда йөримени? Бу сорау Гамилнең колагына эленмәде. Ул аның ичке мәгънәсен аңламады. Безгә утырып сөйләшергә кирәк иде, диде. Соң нишләп монда торабыз? Әйдә залга. Алар олы бүлмәгә кереп, диванга янәшә утырдылар. Макар коридорга шылды. Кызчык әтисенең тезенә сарылды. Кызым, бар китеп тор әле, диде Геннадий. Аның озакламас кайтыр. Бар, кухня тәрәзәсеннән карап тор. Хатын Эльза, юл буе кафесында эшли минем, диде ул аннары мактангандай Гамилгә таба борылып. Балалар ач түгел. Гайбәтчеләр ни генә сөйләсә дә. Гамил артык сүз алмады. Әйтәсен әйтергә дә, тиз генә хәл итәргә. Ул бу астыннан салкын суга сикергәндәй тын алды да, алгарак иелеп, коридорда пысып торган Макарга ишетелмәсен өчен пышылдап. Макар минем малай, диде. Геннадий ялгыш ишеттем мәллә дигәндәй
хайран калып аңа текелде. Зәп-зәңгәр икән күзләре. Кашлары да дугаланып бөгелеп тора. Таныш күзләр, таныш кашлар. Җанга якын йомшак караш, аңламаудан килеп чыккан кыюсызлык галәмәте. Миңа кара, аңа кара. Үзең дә аңларсың. Кемгә охшаган ул? Сиңамы, миңамы? Геннадий ишек ягына карады. Аннары Гамилгә. Чыннан да диде. Үзем дә гомер буе аптырап йөрим. Шит ырлык икәне әллә каян күренеп тора. Хатын, стрельщик, дөресен әйтми, синнән башканы белгәнем юк дигән була. Сиңа чыкканда кыз идем бит ди. Мин әйтәм, бер ачылган капкадан шит җил керткәнсеңдер. Тәки шигем хак булган икән. Бу урында башка берәүнең башына шундый уй килсә, сикереп торып, чакырылмаган кунагының якасына ябышыр иде. Сугып җибәрер, тибеп очырыр, измәсен изеп ташлар иде. Чын ир булса. Әмма Геннадий кузгалмады. Алга сыгылып, авыр башын чайкады, тешләрен шыгырдатты. Әйтте аманы бүре баласыдай гел урманга карый. Шит кан булганга икән. Туктале. Мин аңлатып әйтә белмәдем бугай, диде Гамил. Минемчә, бездә синең малай үсә. Анысы ни дигән сүз инде тагын? Безнең балаларны бала тудыру йортында бутаганнар. Бу сүзләр башка төшкән таш кебек тәэсир итәргә тиеш иде кебек. Ләкин Сәрхүшнең зәңгәр күзләрендә гаҗәпләнү, аннары үзенә бер җиңеләю генә чагылды. Ул бер мәзәк ишеткән кебек авызын йырды. Ничек килеп чыга инде бу агайны, диде ул шактый ук кычкырып. Мин синең малайны үстергән, син минекен тәрбияләгән булып чыгасыңмы? Вот блин. Ул ямсыз итеп сүгенеп куйды. Балаларны бутаганнар дисеңме? Аналары нәрсә караган? Ышан син бу хатыннарга. Ул бераз тынып, башын чайкап утырды. Хатыннарда тавык миедә юк дигәннәре хак шул. Слушай, агайны, булай булгач, без синең белән туганнар булып чыгабыз түгелме? Туган гына да түгел бит бу. Уртак малайларның уртак аталары. Геннадий сикереп торды да, алгысап, куанып, Гамилне кочаклап алды. Аның авызыннан бөркелгән сасы махмыр исе сулышка капты. Мана билгеләп үтми булмый инде, агайны. Бер яртысыз ышына чыгып булмый моның. Ей-бу, хәзинәмдә барын жәлләмәс идем, кесә сайыккан чак. Давай бу юлы синнән булсын инде. Шундый куанычлы хәбәр китергәнсең икән, мәгәр ише дә синнән. Гамил гаҗәпләнеп аңа текәлде. Куанычлы? Бәлки шулайдыр да. Куанычлыдыр. Тик менә хәзер ни эшләргә соң инде? Ләкин Геннадийның гаме бөтенләй башкада иде. Нәрсәгә кикригең шиндә әле, браток? Курыкма, бушка булмас. Атын гына кайтсын. Бер яртыны гына без үзебез дә табабыз аны. Балаңны 13 ел карап үстергән кешедән шунда кызганасыңмы әллә? Әллә бик ансат булды дип уйлыйсыңмы? Миңа синең тыкымны үстерү. Күрсәтте ул миңа күрмәгәнемне. Сәрхүшнең саташуга охшаш такылдавы баш миенең бер ноктасына салкын томчы кебек тама да тама иде. Борынгы заманнарда шундый җәза булган диләр бит. Хөкем ителгән бәндәне бәйләп куялар икән дә, баш түбәсенә салкын су тамызып торалар икән. Күпмедер вакыттан соң кеше акылдан шаша. Шөкер, бу очракта газаптан кытылу чарасы бар иде. Гамил чалбар кесәсеннән бар булган сумнарны чыгарды. Геннадийның авызы йырылды. Хәзер малайны кибеткә чаптырам. Макар, дуңгыз туягы, бар, чап кибеткә. Ишек артыннан малайның ничектер күгәреп киткән, шиктән тыш гаҗәпләнү галәмәте чыккан чырае күренде. Ул барысын да ишеткән иде. Юк, диде Гамил ашыгып. Үзем генә барып киләм. Ул җитезрәк йөри. Аңа бирмәсләр, малай гына бит әле. Аннары теш арасына кыстырырга да берәр нәрсә кирәк бит. Кибеттән әйләнеп кайтуга, ул нәни кызчыкка шоколад сузды. Ни атлы син? Эля. Элеонора дип куштык без аңа, диде авызы йырылган Геннадий. Хатын бусының исеме татарча булсын, диде. Элеонора татар исемемени? Безнең исем түгел бит инде. Геннадийның безнең дигәне урыс дигәнне аңлата иде күрәсең. Ул аш өстәлендәге каткан табаны өстәлдән югышка алып куйды да, кылбаса, сыр турарга тотынды.
Тәмам тәкаты кырган иде булса кирәк. Калтыраган куллары белән шешәне ачып, шәйдән кыңгыртланган китек чынаякка аударганда, аракының бер өлеше идәннең чүпле линолеумына түгелде. О, блин! Ул иелеп, идәндәге нәни күлләвекне аш кашыгы белән чынаягына тутыра башлады. Ташла, калдыр, шакшы җыйма, диде Гамил. Аракы шакшы булмый, рәмитәләр димени. Ярты чынаяк кабып куюга, тәмам җибеп төште үзе. Во, блин, кеше баласын асрап ят инде, дип үз алдына башын чайкады ул. Ниләр генә күрсәтмәде ул малай миңа. Шуның аркасында хатын белән бызылыштык, белеп беттек. Ул булмаса мондай хәлгә калыр идеммени мин. Макар, дуңгыз туягы, кил әле монда. Кара әле атаңа. Гамил ашыгып аның чынаягына аракы койды. Әйдә тагын берне, синең исәнлеккә. Геннадий ишек төбендә төсе китеп басып торган малайга ымлады. Салаңа да, аның да бәйрәме бу. Атасы белән чәкештереп эчәргә иртәрәк түгелме соң? Геннадий хыйхылдап куйды. Алар хәзер иртә өлгерә. Ул инде без белмәгәннәрне белә. Сал, ата икәнсең, яхшы бул. Без булай итик әле, диде Гамил, сабырлыгын җыярга тырышып. Хәзер малайны Макар дип әйтергә ничектер теле әйләнмәде. Үзем белән алып китим әле. 1-2 көнгә. Ерак ара түгел. Кайчан кирәк шунда кайтыр. Геннадий чынаяк тутырып диярлек аракы салды да, лаканга аударган кебек чирек тешле авызына каплады. Аның моннан югалып тору начар булмас иде булуын, диде ул, кылбаса чәйнәп. Тик шуны бел, милиция аңа бер каяда чыкмаска кушты. Минем белән барасыңмы, дип сорады Гамил, малайның ирен өстендәге миңенә карап. Чөнки күзенә карарга киченнән килмәде. Кая? Аланлыкка. Ишеткәнең бармы? Макарның ирен читеннән, аны да белмәскә инде дигәндәй, көлемсерәү сызылып узды. Ә нәрсәгә миңа анда барырга, дип сорады ул. Кунак булырсың, сөйләшербез. Малай бераз уйланып торды. Ләкин кайсы үсмернең юлга чыгасы, яңа урыннарны күрәсе килмисең. Ахыр чиктә бу абзый алып килгән табышмакның серен тизрәк ачасы килмимени? Ярый, диде ул. Киттек алайса. Гамил аягына басты, малай ишеккә юнәлде. Геннадий өстәлгә капланган иде. Әниең? Әни эштә. Сине югалтмасмы? Әйдә без булай итик. Язу калдырыйк. Ни дип языйм? Әни, мин аланлыкка кунакка киттем диген. Борчылмасын. Безнең адрес Макарның шакмаклы дәфтәр битенә язганнарына Гамил тылсымлы кәгазьгә караган кебек текәлде. Язуы тигезле-тигезсез, ләкин таныш. Гамил үзе шулай яза. Матур димәссең, әмма бер генә дә хата ясамады. Әниең ни исемле? Әниме? Эльза. Татармы әллә? Татар. Алайса нишләп язуыңны татарча язмадың? Да так. Как так? Татар малае бит син. Русский я, и по-татарски не знаю. Кистереп әйтте. Әйтерсең лә йөрәк түренә пычак белән сызды. Ул өлкәннәрнең сүзен ишеткән, зур пышаманга төшкән иде. Урамга чыгуга Макар баскыч төбендә туктады да, куе туры кашларын җыерып: "Кто ты?" дип сорады. "Син кем?" Ә син үзең чамаламыйсыңмы? Мин кемгә охшаган? Син кемгә? Охшаганнар күп булыр ул бу дөньяда. Әйдә без бу хакта аяк өсте сөйләшмик. Егет булыйк. Өйгә кайткач, иркенләп аңлашырбыз. Анда тагын кешеләр бар бит әле. Кемнәр? Баргач күрерсең. Кабина нык кызган иде. Тәрәзә пыяласын төшергәч тә эсселек кимемәде. Гамилга ул тельняшка кигән малай ягыннан бәрә иде шикелле. Машина иртә беләсеңме, дип сорады ул. Немножко, диде Макар, алга караган килеш. Бераз гына. Ничек ул бераз гына? Бераз гына барасың да, туктыйсыңмы ни? Да так, мәктәптә дәресләр керә башлаган иде. Аннары ташладылармы ни? Да так. Башка нәрсәләр турында сөйләшергә кирәк иде. Бездән читтә моңарчы ничек яшәдең, улым, дип сорарга. Ләкин якынайып китеп булмый. Арада күзгә күренмәс киртә бар иде кебек. Тынгысыз, тыгыз шәһәр урамыннан бераз баргач, басу аркылы сузылган юлга чыктылар.
Мында исә йөрәкне кузгата торган сүзләр сөйләшергә ярамый. Сак булырга кирәк. Чөнки башта уңга, аннары бераз баргач сулга авыл юлына борыласы. Анда, чатта, аланлыкның мәктәп директоры Нурулла абый басып тора икән. Аның турыннан тузан туздырып уза алмыйсың. Газель юл кырыена елышып туктады. Исәнме, Нурулла абый? Утыр әйдә. Саумысыз? Каян кайтып киләсез былай? Эш белән йөрибез, диде Гамил. Нурулла машинаны әйләнеп, пассажир ягыннан ишекне ачты да гаҗәпләнеп: "Ни булды сиңа?" дип сорады. Аннары ян баскычка баскач, текәлеп карады да: "Газиммесең бу?" дип куйды. Малайның җиткән чәче, ябыклыгы, аннан да бигрәк сәлам да бирмичә турсаеп утыруы гаҗәп тоелды күрәсең. "Утыр әйдә, Нурулла абый", диде Гамил. "Кузгалыйк." Макар эчкәрәк шуышты. Нурулла аңа бик урынмас өчен ишеккә елышыбрак утырды. "Каян алдың әле син бу малайны?" дип сорады ул. "Таптым менә", диде Гамил. "Берәр туганыгыздыр инде?" "Олай түгел шул, Нурулла абый. Туган булса, ни әйтер идең дә? Минем улым бу." "Аңламыйм." "Бу малай белән безнең Җәмил бер көнне, бер сәгатьтә туганнар. Бер роддомда." Бераз вакыт машинаның тигез гүләве генә ишетелеп торды. Роддом сүзен ишеткәч, малай сискәнеп, таныш хәрәкәт белән ияген чиеп, бер Гамилгә, бер Нуруллага карап куйды. Сүзләрнең мәгънәсен аңлап җиткермәсә дә, өлкәннәрнең аның хакында сөйләшкәнен сизенә иде ул. "Син балаларны алыштырганнар димәкчеме әллә?" Директорның тавышында шиксез гаҗәпләнү чагылды. "Ә син алай димәс идеңме? Күргәч тә ни әйткәнеңне оныттыңмы әллә?" "Туктале, нәтиҗә чыгарырга ашыкма син. Аның ише белән шаярмыйлар. Шаярудан узган монда эшләр, Нурулла абый. Син моны берәүгә дә әйтми тор әлегә. Буларның үзләренә бигрәк тә. Аны ныгытып тикшерергә кирәк. Ничек итеп? Каныннанмы?" "Кирәк икән каныннан да. Хәзер әнә гәзитләрдә язалар. Геннарны тикшертеп, кемнең кем баласы, кайсы нәселдән икәнен бик төгәл ачыклыйлар ди." Нурулла бераз тынып торды да: "Аны алып кайтып, дөрес эшлисең микән?" диде. "Соңыннан хаталанганың ачыкланса, бик яхшы булыр иде дә бит." "Сиңа яхшы булыр булуын, ә балаларга ничек? Үсмерләрнең холкын беләсең. Аларның я уң, я сул гына, урталык юк алар өчен. Үз улларың белән ораңны бозып ташлама тагын. Туктат әле." Бу шул кадәр укытучыларга хас таләпчәнлек белән әйтелде ки, Гамил тормозга басты. Нурулла ишекне ачып, кабинадан җиргә төште дә, Гамил ягына барып, томанланган зәңгәр күзләре белән аңа текәлеп карады. "Бик ерак киткәнче уйлык әле башта", диде ул. "Ничек була инде бу?" "Монда хата булуы мөмкин түгел бит, Нурулла абый. Җәмилгә кара да миңа кара, аннары Газимгә кара. 3 малайны янәшә бастырып куйсаң, кайсылары минеке икәне күренеп тормыймы әллә?" Нурулла карашын аска төшерде. "Каны да минеке, 3нче группа, Газимнеке кебек. Ә Җәмилнең каны 2нче группа. Безнең гаиләдә андый юк башка." "Туктале, Гамил. Күзгә ни күренмәстә кан нинди булмас? Аннары әле ул синең күз дә минем күз. Монда синең белән мин генә түгел бит. Өйдә балаларның анасы бар. Балалар үзләре бар. Аларның да күңеле бар, күзе бар. Мәче балаларында ансат кына алыштырып булмый." "Әйе, мәче балаларын саташтыра алмаслар иде шул. Син моны алып кайттың ди, шуннан ни була? Бу баланың ата-аналары ни дисең? 2 гаилә кара-каршы утырып сөйләштегезме?" "Андагы хәлләр кешечә сөйләшерлек түгел, Нурулла абый. Соң сөйләшмәгән, нитмәгән кие, кая алып барасың син бу баланы? Син былай ит әле, Гамил. Кире борыл да, өенә илтеп куй. Аннары кайтып хатының белән сөйләш." Гамил Харитоновларның өен, гаилә башлыгының үзен күз алдына китерде дә башын чайкады. "Юк, мин баламны анда калдырмыйм." "Нинди балаңны? Синеке дип кем әйткән әле аны?
Бу яшенә чаклы шунда яшәгән, шунда үскән бит ул. Яшәгән хәтлесе дә җитеп ашкан. Моннан соң бер көндә тормаячак ул анда. Ата-анасы сиңа бирергә ризамысың әле аны? Әллә син аларга Җәмилне бирмәкчеме? Гамил рульгә башын салды. Озак кына тынып торды. Аннары башын күтәрде дә, Нурулла абый, зинһар талкыма җанымны диде. Утыр, кайтыйк. Әйдә бүтән сөйләшмик бу хакта. Нурулла башын иеп, кире үз урынына менеп утырды. Машина кузгалгач, Гамил алга караган килеш әйтеп куйды. Кеше хәлен кеше белми, үз башына төшмәсә. Ишек алдының түрендә, өй артында, биегәеп, таралып үскән ялгыз алмагач, кичке кояшның барча нурын үзенә җыган диярсең. Киң ябалдашының һәр яфрагы нәни яшел алмалары белән күкрәп утыра. Көн үзәгендә гадәти генә, янәшәдәге бакча эчендә үскән башка агачлар белән бер иш булып тоелса да, нәкъ кичләрен, кояш нурлары алсу, алтын су төс алгач, ул үзенең айрата куелыгы, ныклыгы, муллыгы белән сокландыра. Заманында мәрхүм Нәбиулланы бакча эченә, башкалары белән бер рәттән утырткан иде. Ләкин менә соңгы елларда ихатада башта ат, аннары бер-бер артлы 2 машина пәйда булгач, бакчаны бераз кысрыклап, ишек алдын киңәйтергә туры килде. Алмагачларның берсе кыйманың бу ягында калды. Ләкин ни хикмәт, төбе туфрагы тапталып такырланып бетсә дә, ул кырымады, зәгыйфләнмәде, киресенчә киңәйбрәк үсеп китте. Һәр елны уңышны мул бирә. Җәй ахырында ботаклары кызыл битле ире алмалардан аска сыгыла. Тирә-яны кыелган алмалар белән чуарлана. Тыныч, җылы кичтә шушы агач янына куелган, утын кисә торган кузлага җирән бедрә чәчле, озынча чырайлы, сипкелле үсмер малай атланып утырган иде. Ул башын иеп, кулындагы гитара кылларын чирткәли, борын ашагына үз алдына көйли. Аның янында ентәс кыйрыгын чәнчеп, шыма кара йонлы кичкенә мапмай барый бөтерелә. Янәшәдәге араннан саргылт яллы җирән бакбай башын сузып пышкыргалап ала. Аранның капкасы өстенә беркетелгән аркылы таяк турникка кара чәчле, йомры башлы икенче үсмер малай ябышкан. Ул спорт күнеге ясый. Бер тартылып өскә күтәрелә, бер аска салына. Күксел төстәге кыска чалбар балакларыннан чыгып торган, кояшта янган сыйраклары әрле-бирле булганы. Җырлый гәле, җырламый тормый гәле, җырла дигән иптәшләренең сүзләрен тыңлый гәле. Эй алмагачлары, сайрый сандугачлары дип, борын астыннан мырлый җирән чәчле Җәмил. 1, 2 дип, уйнаган көйгә турникта тартыла йомры башлы Газим. Менә Җәмил күтәрелеп аңа күз салды. Гитара кылларына бармаклары белән дәррәү бәрде дә, кызу көйгә кычкырып җырлап җибәрде. О, Господи, помила, урыс юмыла, урыс юар иде, татар кымган бирмилә. Күнегүнең рәте бузылган Газим турниктан йыгыла язып, 4 аяклап аска килеп төште. Йодрыкларын йомарлап Җәмилгә аргылды. Хәзер юдырам мин синең бер тешеңне. Җәмил гитарасын калдырып, шаркылдап көлә-көлә капкага табасып торды. Аның янәшәсендә хау-хаулап барый сикергәләде. Арттан кызарынып бүртенгән Газим чапты. Алар шулай шар ачык кече капкадан урамга атылып чыктылар. Кая чабасыз, ипләп дип каршы алды аларны урамда Сәгъдия. Әтиегез кайтып килә әнә. Ул көтү кайтканны көтеп тора иде дә, югары оч борылышыннан килеп чыккан Газельне күреп алды. Алар шулай урам уртасында янәшә басып калдылар. Чәчәкле күлмәге төс сынына ятышып торган күпренке кара чәчле Сәгъдия, аның белән бер тигез буйдагы диярлек нечкә сынлы, җирән бедрәле Җәмил һәм гәүдәгә оннан базгырак, әмма киңчә, нык санлы кара башлы Газим. Якынайып килгән Гамилнең башында ялгыша күрмә дигән булалар. Берсенең шит уяныкы икәнлеге әллә каян күзне йыртып тора ләбаса дигән уй айкалды. Кара йомгак барый машинага каршы тымрылды.
Сәгъдия аның артынан атылды. Җәмил зур зәңгәр капканың башта бер ягын, аннары икенче ягын ачты. Исән сау кайтып җиттеңме, шибәрем, диде Сәгъдия, машина туктагач, кабинага таба сузылып. Без сине эзләргә чыкмакчы идек инде. Нишләп булай озак йөрдең? Ни булды анда? Менә булганын үзем белән алып кайттым. Бу пәри җиләнен каян табып кидең? Ташлаган идем бит инде мин аны. Күлмәгең кая? Менә моңа кара син. Һәм Гамил кабинадан төште дә икенче якка чыгып, аннан Макарны чыгарды. Хатынына таба этеп. Танышыгыз, диде. Йөгереп барган кеше күкрәгенә пуля тисә, тиз генә егылмый. Үз хәлен үзе аңлап җиткермәгәндәй, берничә мизгел атлавын дәвам итә, диләр. Бераздан гына салмак кына сыгылып төшә икән ул. Сәгъдия ничектер үзен читтән күзәткәндәй итте. Менә машинадан Газим чыкты, диде ул. Ләкин Газим минем артта тора бит. Ул каушавын яшерергә тырышып, ясалма гына кеткелдәп куйды. Кайсы кардәшебезнең малайысың әле бу? Әйдә, әнем, хуш киләсең. Иркен безнең. Здравствуйте, диде Макар. Һәм башын борып, карашын Гамилгә төбәде. Это әниең бу синең дияргә кирәк иде. Ләкин малай бер хәл, күз тегеп Сәгъдия карап тора бит әле. Аңлатмый, нитми кисәк кенә башына ыргандай әйтеп буламыни? Исәнме, әти, дип ирләрчә кул биреп күреште Җәмил. Ят малайга күз сирпеп алды, ләкин бер сүз әйтмәде, һич ни сорамады. Ул арада югары очтан тузан туздырып, кычкырышып, бәэлдәп, сыер сары көтү кайтканы күренде. Ашыгып машинаны эчкә кертергә кирәк иде. Сәгъдия белән Җәмил урамда калдылар. Ала сыер көйлекәй, чыннан да бик көйсез хайван. Каршы чыгып алмасаң, кәкре мөгезендә бормыйча түбән очка китә дә бара. Ер аннары тыкрыклар буйлап эзләп. Алайда малкайның башка чакта эшне пышыра торган гадәте бу юлы бик ярап куйды әле. Кунак малайның кыяфәте Сәгъдиянең зиһенен чуалтып, йөрәген кузгаткан иде. Мал белән әвәрә килгән арада, бераз аңга килеп, үз-үзеңне кулга алырга мөмкинлек туды. Ул сыерның муенына шап-шап сугып, капкага әйдәкли. Арттан Җәмил куалый. Аяк астында шинаштырып барый бетерелә. Кыскасы, җитеш ихата тирәсендә һәр кич куба торган көндәлек ыгызыгы иде бу.